Сәлем! Тіл етарлық рецептлар, шаққа тұрушы қонақлар, һәм студиядағы аураны қыздырушы, алып барушылар бар, барысы да қызған қазанда. Әйе, қыздырушылары біз, мен Ләйсән Гимаева. Һәм мен Булат Бәйрамов. Саулармысыз, қадірлі тамашашылар. Сізні Татарстан Яңа ғасыр каналында сәлемлейбіз. Қызған қазан күнлер тапшыруның шарты бойынша ош бүлмәсіне һәр бір біз янына бір қонақ келек. Һәм біз қаршыяк команды білән ярышашақпыз. Қысқасы нәт менә авторлар лейінді. Әммә кухняда теге машинамыда, шамғына, қанатлары да кирәкме. Әй, тәгәрмәшің тишілә күрмәсін. Бәйрамов, жиңу дегенде мин һәр вақыт әзір. Ә синең командаң әзір місің? Әлбәттә, минем командада популяр жыршы, автор башқарышы, яқташым Шәшкә булачак. Минем командада шәһәр филармониясы солисты, жыршы Алмаз Хасанов. Рәхим итегез, қадірлі қонақлар. Рәхим итегез. Ой, сәннәрмесез? Сәлем. Сәлем, Шәшкә. Привет. Исәнәшегәле. Сәлем. Матур гына исәнләштек тә һәм бу якка бастык, яме? Чөнки син минем командада хәзер. Без алар белән көндәшләр. Без бүген сезнең команда белән ярышабыз. Yo, biz аларга хатын-кызларга юл бирергә тырышабыз. Ну, җиңәчәк без барыбер. Алмаз, бернинди юл кую турында сүз булырга тиеш түгел. Сөз сөйләштек булат. Чөнки тапшыру ахырында әгәр дә җиңеләсең икән, җәзасын да башкарга туры килә. Аңлашылдымы? Менә шулай. Я, әзерме кызлар? Әзер. Әзер булсагыз, әйдәгез әле безгә ярышта бирем бирүче. Һәм инде ахырдан безне хөкем итүче кешене чакырыйк. Андый кеше бар, ул аш-су остасы, ул шеф-повар Булат Абраров. Рәхимет. Хәйрле көннәр. Сәлам Булат, сәлам. Нәрсә алып килдең? Мен кулымда конверт. Бу конверт içinde фотосурәт. Сез пешерәсе ризыкның. Фотосурәте, Стәл өстендә продуктлар, сән белән таныша аласыз. Biz Aşağı. Уен шарты шул. Уен ахырында без беләчәкбез конвертта. Әле без ашмыйбыз инде. Юк. Ярамай әлегә. Карале, минем сорау бу унмы монсы? Un. Әмма майонезмы әле? Каймак. Каймак. Тоз, бәрәңге, Сарымсак, кабак, суган, йомырка. мысы кабачки ме әле? Таш кабак тияр татарча. Таш кабак. Вот без барысын да аңладык. Уңышлар сезгә. Без хәзер тиз генә пешерәбез дә сине чакырам. Көтеп калам. Безне җиңү шәйтеп игълан итәргә килерсең, яме, Булат? Сөйләштек. Кызлар, без сезгә сүз бирәбез. Biz sizgə verəbіз. Әйдә без беренче әйтәбез. Шәшкә, әйдә. Әйтәбез ди, Шәшкә әйтсен, карале. Без беләбез нәрсә. Нәрсә пішіргәннәй? Юк, біз аларны әйберем пешерәсе буламы? Юк. Мен ойлайм, мында бәрәңге булгач, ташкабак булгач, суган, йомырка булгач, онда булгач, бу ниндидер драник сыман әйбердер дип ойлайм. Нәрсә уйлыйсың, Алмаз? Мен мында тоже шулайрак та ойладым, но икенчеләйдә ойладым. Менә пычак белән матур иттереп кискәләп, Так. аны аерым жарить итеп, Әйе, һәрберсен. менә Әйе. Кабачки дисәк ярыйбы мен? Кабачкины жаритәбез. Аннан соң шул сарымсаклар белән, оннар белән шунда теге приправаларын кушып, аннан соң бәрәңгесен фри эшләсәк була. О, бу бер ризык булырга тиеш. Бер ризык ул. Әйе, бу бер ризык. Без дә шуны пешерәбез алайса, котлетны. Ярый да. Фрилар Кабатлык Без дә сезне кебек әйбер. Юк инде. Ярамый. Шулай инде, шулай, әйдәгез. Ярышыбызны башлыйк. Фантазиялар эшләми. Кемнеке тәмлерәк килеп чыга, кемнеке матуррак килеп чыга. Зато без менә күпме генә әйбердән күпме табын кыра алабыз. Әйе, әйтмәсәгез дә. Киттек, ярышыбыз башланды. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара Металл Соотсаба заводы. Әлеге шәп табаларны, казаннарны һәм кастрюльләрне сез аларның фирменный кибетләреннән ала аласыз, яисә интернеттан заказ бирсәгез, өйегезгә китереп бирерләр. Шөйттереп, дуслар, сезгә эшли башларга кирәк. Без сез эшләгәндә сезгә камашаулап торабыз бераз гына. Мәкаләләр әзерләдек сезгә. Мин Алмаз сиңа әйтәм мәкаләнең башын, син ахырын дәвам итеп бетерергә тиеш. Кем башлый? Иң беренче әйдәгез Лилиядан башлыйк. Ярар, Лилиядан башлыйк. Лилия, тыңла. Бал татлы дип бармак. Суырмыйлар. Ну, дөрес, әйе. Бармакны йотып булмый, бал татлы дип. Булдырды. Ну, теге бармак суырып алырга булай инде, бал күп булса.
Алмас. Әу. Ош кешенең ашуы Шыға? Шықмай. Ишеткәнең юк чыгуы чыга, ләкин Әйтимме? ничек чыга? Ош кешен юк сиңа түгел. Ашқазан. Ош кешенең ашуы Нинди? нинди? Әйт. Яман. Дөрес. Алмас. Бу бит Монда инде кабачки киң таралган татар халык мәкале. Без бит бер команда миссиян ярдәм итәргә телим. Ну, итә алмыйм. Лилия, Мен бит Аш. җиңдеме? Хәзер аңайтырга кирәк. миссиян әйтә. Я. Аш дигәндә аттан. Аш дигәндә аттан. Сикер. Ярый. Сикерде ярый. Аттан Аттан төш. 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 Кара, аш дигәндә аттан төш. Әйе. Күрдеңме? Бетте. Ну, оттан эшләмә. бит сикереп Әйе, төшәләр. әйе. Ашарга кирәк. Бер ярмадан бытка Болмай? Дөрес, әйе. Бер ярмадан бутка пешмәйди, әлбәттә бер ярма белән генә. Кая, алай пешерәсең ди. Шәшкә, сиңа, тукта кара. Менә булай. Мин тук дия 60 белен Ашадым. афәрин. Молодец. Дөрес. Мин тук дия Ат 60 минем белен. команда нинди. Вообще. Әйе. Өченче мәкаль. Аз аша. Таза. Болырсың. Ну, алай түгел ди. Аз аша, ләкин таза аша диләр. Әйе. Дөресрәге, Ныгытып дөрес аша. ризык Теге аша. диетический аша. Әйе, дөрес ризык. Дөрес ризык аша. Ну, булды нәрсә? Эшкә эшме? Эшкә эш куябыз. Ипигә. Ярар. Карагыз әле, безнең бит әле сезгә сорауларыбыз да бар. Эшсез дә сорауларга да җавап бирәсез, яме? Минем инде Алмаздан да сорыйсым килә. Эшкә синнән дә сорыйсы килә, Ләйсәннең сораулары бар. Синнән имештирме, соңгы араларда кайларда ниләр эшләп йөрисең? Нинди проектларда син катнашасың? Әйдә әле. Алмаз. Казан шәһәр филармониясында эшлим. Июль ай, бер ай буе отпускыда булдык. Отпускыда кая бардың? Отпускыда дөресен әйткәндә, була әллә кайда бармадым. Ни өчен дигәндә, быел хатын теге декреттан соң дичек була әле. Ну, декреттан соң була. Хатын декреттан соң Эшкә чыкты. Теге быел отпуска булмады аның. Шуңа күрә без аңа әзгенә бергәч, авыл Казан арасы менә шул ике арада гына йөрдек. Атна азагында килеп мондагы эшләрне эшләп, атна ортасында инде авылларга кайтып, әбиләр ягына. Үзебезнең туган якта. Әбиләр ягы кайда? Башкирия. Стәрлебаш. Шунда хат. Әйе, без әбиләр ягына инде елына берне кайтабыз. Ни өчен дигәндә, Бик ярак. Бик ярак. Үземнең туган як бездәк. Ул мондарак киеп әйтик инде. Ну, яра, шулай булсын. Мондарак булсын. Димәк, яңа җырлар әле яздырдыңмы? Яңа җырлар әзер, аранжировкалар да әзер, плюсы генә яздырасы калды. Җыр эшләтеп бетерәсе калды. Соңгы этабы. Соңгы этабы калды. Булды, минем әлегә соравым бетте. Шәшкә, синең иҗаттан нинди уңышларың бар? Яңа җырлар языламы? Иҗади кризис дигән нәрсә сине борчымыймы? Сөйләп җибәр әле шунда. Иҗат тукталганы юк инде, уйлайсың, үзең беләсең инде. Әйе. Менә бу кечкенә бала тугач кына бераз мин дикретта булмадым дисәң дә була инде. Бераз гына шундый вакыт булды. Хәзер инде наклап эшкә кирештек. Бала таптың да эшли башладың, әйе. Бүгенге көндә эшлибез өстендә инде. Өстендә эшлибез, клип. Җырлар язасың инде син. Әйе. Җырлар язам. Аллага шөкер. Кичкенә балага күп булды Җырлар килеп тора. Яшьтә 6 ай булды. Яшь ярым. Зур икән. Соңгы җыры нинди җыр яздырдың? Әйтмим. Лирик җырмы? Ха, җырлап Юк, күрсәтә ул лирик аны. түгел, бик шундый өмет уята торган җыр. Өмет уята торган. Яшьләргә, гашыйкларга өмет уята торган җыр. Булачак булса. Син инде декреттан соң ялда итеп тормагансың, һаман иҗаттаймы? Ял итәргә вакытың каламысың? Ял ит, менә шундый рәхәтләнеп, онытылып, кайчан соңгы тапкыр ял иттең? Быел җәй көне. Без Кая бардыгыз? Безнең бит Веснушки студиябыз бар инде, балалар белән без анда шөгыльләнәбез һәм елда без, быел да шулай ук җәй көне без Анапага бардык, лагерьга. Мин ай ярым ял иттем. Инде теге авызны җырып сөйлисе килә, бик рәхәт булдым. Аның хәтле ял иткәнем юк иде әле. Бик озак булган бит бу. Ой, ярым. Ой, ярым. Минем дә шулай ял итәсе килә. Бар ял ит. Бар. Мин дә исән икенче ел алам үзем белән. Синең белән. Ләкин эш баланы да үзем белән алып кит, яме? Мин сездән ял итәрмен рәхәтләнеп. Шулай. Ай, ярым. Әйбәт булар инде. Шешкә кара әле. Хәзер бит инде татар артистлары русча җырларда яздыра. Синең андый планнарың юкмы? Шундый теләгең юкмы? Мин русча инде әллә кайчан җырлыйм мәҗлесләрдә. Ну, үземнең репертуарда әлегә андый җыр юк. Менә син әйткәч уйлап карарга кирәк. Син русча җырлыйсыңмы?
Yo'q, men urusha siyashmayman da. Сөйлешмейсің бе? Сөйлешемін, но лучше сiyashmay. Лучше Xayrliroq, ay. Лучше сөйлесме. Лучше, получше. Шулай мына қара әле, хайп деген нәрсе бар бит не қасаң уақытта теге. Мына біз ғаиләдә шулай булды, хатын белән ызгыштык, талаштык. Мин идән ишекне катып бәреп, кибеп, чыгып киттем. Андый берләргән чык карыйсың син. Син хатын нинди профессия кешесе? Биюче? Биетәме, брат? Yo'q, Allohning нәрсә биеткәне yo'q. Biz bir-birimizni аңлыйбыз, ikimiz de shu sferada булгач. Ага. Алай теге куып чыгарышлар да булмады әлегә. 8 ел яшәйбез. Юк. Ул биеп тора, син җырлап торасың. Кайсыгыз күбрәк биетә инде? Ул бит гаилә булгач, бер-береңә юл бирсәң, сезнең кебек. Сездә шулайдыр бит инде. Бирәбез. Кеш алдындагы юл бирә. Әллә акыллы сүзләр Бер-береңә юл биргәч, ул теге ызгыша башласа, син теге авызыңны әзрәк ябарып торсаң, теге тышасына кысып торсаң, Син теге бик тәҗрибәле кеше кебек син, ничә ел өйләнешкән? 8 елда мин. 8 елда шуны аңладыгызмы? Ну, сез бит инде теге сездән күреп беләбез, сездән опыт җабыз яки. Шулай шул. Без 10 ел торып та аңламаган идек. Шуңа Biz күрә команда аңламыйбыз әле. Дөресен Димәк, юл куясыз, барысы да яхшы. Аллага шөкер. Ой, кит инде шундый гаиләләр була микәнне. Булай икән, бар әле. Менә шуңа күрә яшәрдән әзрәк үрнәк алыгыз инде. Шулай, хәсидән үрнәк алмыйча булмасын. Безнең эш ахырына якынлаша кебек, миңа калса, кара әле, син теге шул дусларым бар, менә эстрадада дусларым. Кем белән аралашасыз? Филармониядә ничә артистсыз анда филармониядә? Сен дә Ой, biz миллион. күп, бик күп без. Ну, нәрсә дип әйтәм без. Бу вакытта менә сез спектакльләр барга килә башлады. Казан шәһәре филармониясе артистлары, алар чыннан да шундый бердәм артистлар. Мин анда эшләвемә бик шатмын. Һәм теге бездә көнләшү дигән нәрсә юк. Без менә гастрольгә китәбез, рәхәтләнеп күңелле итеп барып кайтабыз. Бергәләшеп, теге, ну, ничек әйтим, бер гаилә кебек яшибез. Иң узагы ничә кем булдың? Менә гастрольдә, менә өйгә кайтмыйча. Бер атна, ике атна. Филармония беләнме? Әйе. Атна 10 көнгә сузылганы булды. Хатын контрольдә тотамы һаман? Каясың? Каяле? Нормально. Нормально? Мин аны сразу нитеп итәм, бик борчыма. Давай. Yok, гадәттә алар бит шундый алымнары бар хатыннарның теге. Шалтыраталар да теге бала тегендә чыгы. Әтиң кайтатыңмы? Запрещенка. Шундый прием бар. Балалар да бар. Балалар сагына. Әле менә мин Аны аналары куша шулай эшләргә. әле мин монда киткәчендә, әти син без йоклагач кайтасыңмы? Әти син кайчан кайтасың? Әти син иртәгә торгач кына без кайтасыңмы? Шуңа күрә. Yok. Шуңа да бәлки. Әти син дөрес фикербез бит әле. Әлеген аңладымы яны? Ну, шулайдыр да. Менә шулай дип. Әйтәм, берни булса, бер кызым килеп сорый икән. Бар әтиңнән сора. Не белдеңме? Бар әтиңнән сора. Бар, син нәрсә булды бу? Ошамайды аны, шибито. Ши түгел бу. Тузыңны тәмләп карага. Тусын тәмлеме? Нормально. Ничексәң сезнең эшләр? Безнең шешкә шуның хәтле уңган минем командада, әйме? Аның инде бөтен нәрсәсе әзер. Мин аңа карап кына булышып торам. Табаны кушып куйдым җылытырга. Хәзер ул бөтен кәтлитләрне ясап, менә шунда тизеп чыгабыз. Синеке генә уңган инде. Минем алмаздың, син умман төшәсеңме булай? Әйе. Өйдә, һә? Әйе. Син балалар пешергәнне күргәне бармы кухняда аталарын? Пешерәм. Мин сине кебек плов пешерәм там, кстати. Өйдә пешерәсеңме пловны? Бакчадамы? Юк, бакчада түгел, өйдә, пока без әле. Ну теге нидә инде? Ашарга яратам. Мондай. Балалар мин пешергән пловны нишәп торганнар. Аналары шулай дип әйтергә куша. Күбрәк пешерсен дип. Балалар әтигезгә әйтегез әле аның плавы иң тәмле дип. Алар сәмен пешереп бардым инде. Так. Суы күп чыктым. Кара, без беләсең беренче эшләмәдек. Менә менә бу драникларның дөресрәге таш кабак бар иде, кабачки. Аның мин күргәнем бар. Уңган хуҗабикә суын сыга. Белмим, алар сыктылар микән, юк микән аны. Алар да сыкмады. Әйдә без моны ничә дәбез? Безнең битне кызды хәзер. Юк, моны суын калдырабызмы да? Я суын калдырабыз. Да. Так. Так, асына Аларында алсак буладыр. алып кой, зурысын алып кой. Онны монда салыйммы әллә? Һә? Әйе, шунда теге катитны бутарбыз димме? Әйдә, салып карыйк әле, әйме? Әгәр дә килеп чыкмаса, без аны бутарбыз аннан, яме? Шулай итеп, менә дуслар, карагыз. Аны без шулай иттердек дә. Хәзер шылтыр Сез пылтыр. нәрсә эшлисез соң монда? Белмим инде, безнең Без дөресме? сез әйткән нәрсәне кабатлыйбыз. Безнең килеп чыкмый була әле бу нигәдер. Так.
Майны күбрәк саларга кирәк монда. Монда да салабыз. Салайды. Әйдә, формалаштырда. Узак вакыт юк. Тиз пешерергә кушты шеф-повар. Хоп. Минем таба инде кызды. Ага. Әйдәле. Так, менә карагыз. Хәзер безнең беренче шуда кәтлит нисә дип ябышны килеп чыгар икән. Килеп чыгарга тиеш дип беләм. Тиеш дип беләм, мин дә шулай дип уйлыйм, әйдә. Хоп. Таралмаса ярый инде, Я, Раббым, таралмаса ярый инде. Ага. Әйдә, сал монда, яме? Сал. Әттә белмим. Алар ынны шунда салдылар бугай. Безгә карамагыз сез. Безгә бары башкачарак булачак, менә әйтте диярсез. Ну да. Тәмнәренә кадәр безнең икенчерәк Алар ынны шунда салды бугай. Гадәттә иратлар тәмнерәк пешерә бит. Юк, безгә дә шулайрак чыга инде хәзер. Әйе, таңбарны салып карыйбыз да. Дуслар, менә безнең шулай торып әлеге мәтлитләребез инде хәзер кызып пешеп чыгачак, ә без кунакларыбыз белән уенга күчәбез. Бүгенге безнең уеныбыз сезгә бик ошар дип уйлыйм мин, чөнки без Ләйсән белән төннәр буе йокламыйча уйлап таптык моны. Суганны хәзер 2гә бүләм. Әйе. Һәрберегезгә бер яртысын тапшырам. Сиңа һәм сиңа. Сез тал берсе җырын башкарасыз, һәм әкренләп суганны чистартып турый башлыйсыз, яме? Кайсыгыз беренче шырайын сытып җылап җибәрә, яисә күз яшьләре ага башлый. Шул җиңелгән була инде. Йыламасак. Мин синең артан тикшерәм. Син алмазын тикшерәсең, яме? Яра, яхшы. Йыламасаң, димәк, Мин әле куркып куйдым, әйтәм, ашаган акшмаса. Әгәр дә җыламасагыз, ахырдан ашаячаксыз. Тал берсен җырларга. Аңлашылдымы? Бер юлы беренче бүләк. Әзермесез? Әзер киттек. Дусларым, әгәр булсагыз, әйдәгез башлыйк. Так, Ләйсән, сез үзегезнең командага Син үзең башта чистартасың, анасын турый башасың. 1, 2, 3 киттек, тал берсе. Талы берсе, талы берсе, талы берсе, талларда. Талы берсе, талы берсе, талы берсе, талларда. Сандуғашым әйтіп сайра сүйген ярым қайларда. Сандуғашым әйтіп сайра сүйген ярым қайларда. Сандуғашым ұшасымы кептенді күллер. Сандуғашым ұшасымы кептенді күллер. Сенің янға барып қайта әркірлі жылы күллерім. Сенің янға барып қайта әркірлі күллерім. Ağideli qamışların Akırın Benim oğlumla da gülşenim bitti. Ağideli qamışlar Jıladı что ли? Yılanımda benim ağa. Bu бәйгедә ни кызганыш, без җиңә алмадык, шәшкә җиңде. Ура! Мин җыладым. Алмас, җылак кеше икән син. Егетләр, менә сезгә компенсация. Суган туратып, йылаттык та, әйдәгез авыз итегез әле. Монсына без риза. Biz риза моңа, вообще. Безнең дусларыбыз Суши Топ компаниясе авыз итәр өчен тәмле хәләл роллар җибәрде. Казан шәһәре Мавлютов урамы 28А адресыннан. Сыйланыгыз, дуслар. Бездә музыкаль тәнәфес. Мин дә күрдем, сез тапшыру барышында да җырладыгыз. Шәшкә ул үзе уйнап җырлый торган бик уникаль җырчы. Теге җырны бик яратабыз. Иң яхшы көн җырлап бирәсезме? Рәхәтләнеп. Әйдә. Җырлале шәш. Киттек. Кичәгеләр хәтирәсе ирде таңда, моңзары да, шатлыгы да барысы артта. Юксынмыйм киткән ярларым, үткән көннәрем. Язмыш алда әзерләгән иң зур бүләгем, иң яхшы көн. Әле алда, барысы да хыялты. Юл яктырта маяк булып, уфукларда. Мен әйтәм, шәшкә, каралы. Бер припев булса да минем белән җырлап булмасмы икән? Киттек, әйдә, Кара, рәхәт. шәшкә аккомпаниатор булайбыз сиңа. Әйбәт, әйдәле. Инде җиттек матур җырыңны. Уйларымда һаман да син, җырларымда син генә. Сиңа килгән мәхәббәтем барысы йөрәгемдә.
Uylarımda hamandasın, Hamandasın. Jırlarımda silgine, Sina girgen mehabete, Barısı yüreğimde. Bir yaxşı duet gelip çıktı bunda. Aferin. Sizden aldığınızda çıkış yasadılar. Şeşke hem Almaz Hasanov. Tapşırыбыздың генераль спонсоры Кукмара Металл заводы. Әлеге шәп табаларны, qozanlarını һәм кастрюльләрне сез аларның фирменный кибетләреннән ала аласыз. Яисә интернеттан заказ бирсәгез, өйгезгә китереп бирерләр. Аллага шөкер, безнең кунакларыбызның нәрсәләре бу, драниклары, кәтләре. Ризыклары. Таш кабактан ясалган кыймаклары пешеп чыкты дип ышанабыз. Бик матур килеп чыккан аларныкы. Синеке дә ничава. Меники котлет инде. Котлет, яра, безгә котлет бусанракы кыймак. Яра, тамагыз туймаса безнекендә ашарсыз, яма? Аларга күп булган. Шакырабыз саш су устасы шеф-повар Булат Абраровна. Рәхимет, Булат. Булат кайткан, конверт алып кайткан. Ничек итеп тәмле итеп пешереп. Күп итеп пешереп Бик куйды. тәмле күренә. Безнеке. Ага. Безнеке дә, аларныкы да. Но аларныкына Yok, alarına koydu Bulat kıymak, bizdeki kotlет. Тыңлагыз әле, егетләр. Аларныкына килгәндә, монда композиция тулырак. Соус уртада, сезнең кырыйда. O нәрсә аны? Җыйнабрак булса, матурак күренгән булыр, плюс яшелчә. Яшел үлән. Ya bizning yeşil uyan deydi, soğuz içinde. Bizdeki bir kotlет, Bulat. Мен композиция буенча әйтәм. Пурлашкан булалар инде, әйдәгезләр. Әйдәгезләр. Хәзер Плюс 0,5 балл. Ярар. Карый гали, әйдә. Бисмилла. Аларныкы бит хәтта итеп тә булмый. Eskandırıp bulmayı. Ышкындырып булмый алар, ябышканы. Баша инде яшелчәләрендә иде. Соус белән әйдә, соус белән. Так. Ничек? Тәмле түгелме әллә? Икенчесен куып карыйм да әйтәм. Nokta baştan seni tегесен YouTube битер. Мен Аларның тәме белән безнең тәмне тигә кушма. Соуска манып ал, яме соуска. Сөйләшкән булалар инде. Сезнең ише пешмәгән. Сезнекенең ише пешмәгән. Кә. Кая сезнеке? Ширәк. Ширәк. Менә Ал файдалырак, алай. Егетләр, монда үзегез күрәсез, кем җиңгәнен. Ашып күрсәт әле. Ике командада, Тукта. ике командада дөрес Рәхмәт. Димәк, бу бәйгедә кызлар командасы җиңде. Ура! Ягъни шәшкә. Шәшкә, иде. Медаль миңа, давай. Молодцы, кызлар, без сезне котлыйбыз. Ләкин әйтегез инде, Алмаз да молодец бит. Молодец. Алмазда шундый Үлән генә молодец җитмәде, булды. әз генә, үлән генә җитмәде. Шундый достойный миңа соперник булды. Вот, тагын шакырыгыз, Алла бирсә, киләбез, бит Алмаз. Киләбез алабыз. Булат, сезгә дә бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Икенче тапшыруларда да көтеп калабыз сезне. Амин. Булат, саулашабыз синең Сау белән. булыгыз. Яра biz битендә сразу әйттек, кызларга юл бирәбез дип. Ул алданлык юл бирәсе килгән яна. Молодцы. Матур, сезнеке чынлап та матур килеп чыккан, ярар. Без Бүләгебезне устарырбыз. тапшырабызмы? Бүләгебезне җиңүчегә тапшырабызмы? Бүләкне оныттырма дигән идем минем. Тик менәм дә бас әле. Шешкә Алырмын. менәм дә уртага бас әле. Бүгенге тапшырыбызның җиңүчесе, җырчы, автор башкаручы Шәшкә. Аминде тапшырыбызны шәп. Тәмле пешерә торган табасын, фирменный модный табаны сиңа тапшырабыз. Бу таба бик шәп, мин инде аны беләм. Бик зур рәхмәт якыннарымны, Алла бирсә, пешереп сөендерермен дип уйлыйм. Безне дә чакырырсыз әле, ярыймы? Алла бирсә, башта без сезне, аннан сез безне пловга, яме? Алла бирсә. Шулай Сөйләштерик. кунакка гына ирешербез. Алып куябыз хәзер табаны. Рәхмәт, без тагын бер кат котлыйбыз. Һәм инде җәза. Бу миңа Алмаз. Җиңелгән командага җәзабыз да бар әле. Мин дә сиңа ярдәм итәргә тырышырмын инде. Әйдә үзем укыйм әле. О, әйдә. Син укы. Егетләр, душта ничек җырлыйсыз, шулай җырлап күрсәтегез дигән җәза безнең. Син душта җырлыйсыңмы? Кара, әйдә булай шиш. Душта мунча да җырлыйсызмы? Менә син монда хәзер басасың, әйме? Распеваться итә торгандыр, наверное. Шишенәсең. Яра, шишенмичә генә җырлый. Менә мин душ әйберсә, мин сиңа су сибеп торам, имеш, ә син җырлыйсың, яме? Яра. Теге матур җырыңны. Һәм юынасың. Яме? Һәм җуынасың. Шул җырламый. Шул җәза булачак. Кайсын җырлыйсың, билә кайсын да ярый. Кайсын җырлыйсың? Күз алдына китерегез Алмаз Хасанов душта ничегрәк җырлый. Әйдә.
Үтемәгімер, үтемәлі, алдағы яллағым өтілер, тұрмышымының ақимғағын сүтімәгімер, сүтімәлі. Сен шынты жырда жылайсың не дұрышта? Хисленіп жүгінам мен. Анда Амен тегі акустика. жылар емі. Талы бәрісі, талларда яху! Andi вақытта болайынды. Ярар, душ болды ма? Шады ма? Шады бүгін Алмаздың концерті болды енді. Әйе. Мен де шайып санайым. Шөйттір бүгінгі концертіміз ғафу етегіз тапшырымыз ақырына яқындашты. Бик зор рахмет шақыруыңыз үшін. Шондай көңілі матур тапшырулардағына сіздің білер шаршылар насип болсын. Рахмет. Біз сізге ижат оңышлары тілеп, алдағы шырашыларға қәтлі сау болашабыз. Исен емен ешегіз, сау болығыз. Достар, қызған қозан тапшыруы бүгінге тамам. Хайратына сайын Яңа ғасыр каналында ұшырашып тұрайық. Сау болығыз! Сау болыңыз!